сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сәредеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда мин Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы сезгә бик матур репортажны эшләргә керештем. Бүген без күпләрегезнең яраткан җырчысы, автор башкаручы Рөстәм Асадуллинның концертында эшлибез. Әйе, якынрак килеп утырыгыз телеэкраннар каршысына, дусларым. Бик кызыклы, мавыктыргыч, рәхәт һәм күңелле булачак. Hürmetli tamaşaçılar, sizin karşınızda ne özü Rüstəm Asadullin, автор башкаручы музыкант егет, озакы 2 елда меңләгән тамашачыларның мәхәббәтен шундый зур тизлек белән яулаган безнең талантлы шәхесебез Рөстәм. Хәерле кичләр сиңа. Исәнмесез, Роза, исәнмесез тамашачым минем. Менә сөйләшүләрдә үзенчәлекле Рөстәм. Безнең сертификат тапшыруында сине кунакта күрергә бик шатбыз һәм беренче тапкыр булгач Рөстәм, без кыскача гына инде синең туган якларыңа кайтасы килә. Кайда тудың, кайда үстең, нинди уку йортлары бетердең? Менә шуларны безнең тамашачыларга сөйләп китсәң, без бик рәхмәтле булырык. Мин тудым Түбән Камада, хәзерге моментта яшим Яршалыда. Музыкальный мәктәпне бетердем, баян классына бетердем, музыкальный колледжны имени Салих Сайдашева Түбән Камада. Бетердем Казанский федеральный университет Казанда, педагогическое образование музыкальный. Бөтен нәрсәне җыеп чыктым инде. Бик шундый белемле кешесең икәнсең, берничә белемең бар дип әйтсәк тә һич тә ялгыш булмас. Булар барысы да шул иҗат юнәлешендәге белемнәр, бит. Эшләгән урыннарың, алар шулай кызыклы. Мин бит әле беләм, син телевидение өлкәсендә дә эшләгәнсең, театрда да эшләгәнсең, бит. Кемнәр булып эшләдең? Мин театрда ут куючы булып эшләдем башта. Аннары мин кирдем укытучы булып музыка клиентында, мәктәптә музыка дәресен алып бардым инде, миңа анда ошамады. Мин оказывается укытучы түгел вообще. Аннары мин яшьләр үзәгенең оештыручы булып эшләдем. Аннары мин эшләдем телерадиокомпания НТР бар бездә яңалыклар тапшыру, шунда алып баручы булып эшләдем телевизорда инде менә яңалыклар. Телеведущий минем хезмәттәшем басып тора икән әле. Каршымда әле тагы мин сине шутлап киткән сәләтләрең арасында телеведущий Рөстәм дип әйтсәк тә дөрес була бит. Hürmetli dostlar, Rüstəm Asadullinның konsertına indi бик күптән билетлар сатылып бетте. Безнең тамашачылар миңа калса бик иртә вакытны шамалап инде билетларын алганнар, шуңа күрә әле алар концерт залына яңа гына кирип маташалар. Ничек микән аларның хәлләре? Исәнмесез? Исәнмесез? Сез кемнең концертына килдегез? Рөстәм Асадуллинның концертына килдек. Без аны яратабыз. Телевизордан да карап торабыз. Шатланып торабыз аның шундый матур итеп җырлаганына. Без бик шатбыз, күбрәк килсен. Авылларга да йөрисен, авылдагы халык барысы да киләлмәй шәһәргә. Менә бит яратабыз аларны. Рәхмәт сезгә, хәерле матур ял сәгатьләре насыйп булсын. Ишеттегезме, Рөстәм, сезне авылда да көтәләр, чөнки авыл халкы чынлап та киләлми башкалаган. Сезнең кәефләр яхшымы бүген? Яхшы. Елмаеп торасыз. Нигә килдегез бүген концертка? Концертка Асадуллинны күрергә. Шулаймы? Нәрсә эшләгән күрергә килдегез? Җырлаганын. Ничек итеп җырлый ул? Матур итеп. Ишә булай. Женесен күрергә килдек. Шул күрсәтегез, ничек эшлисең ул? Мин унутып җибәрдем. Ничек итә әле ул? Алак ни. Сез каян килдегез? Иглиндан. Иглиннан хәтта килеп җиттегез. Ничә минут килдегез Иглиннан монда? 1 сәгать дип. Почти 1 сәгать. Сез дә шул яшьлегемдә гына килдегезме? Конечно. Сез әле скрипкада уйныйсыз бүген? Бүген юк. На концерт пришла посмотреть. Кемнең концертына килдегез? Асадуллин Рустам. Сез аны яратасыз, фанаты? Ой, фанат я вообще еще тот, да, очень нравится его творчество. Кайсы җырын яратасыз? Да, яшәгән.
башкаручы, талантлы Рөстәм Асадуллинның концерты Уфа шәһәрендә башланып китте, дусларым. Әйтергә кирәк инде, аның сәхнәгә чыккан мизгелләреннән башлап, тамашачыларның алкышлавы, ихлас елмаюлары, я булса Рөстәмгә шундук җылы, матур, яхшы хисләр бүләк итте. Котлыйбыз, Рөстәм, хәерле булсын, уңышлар сиңа. Рөстәм, бик күп урыннарда эшләгәнсең, әйме иҗади урыннарда да эшләгәнсең. Менә булдымы синең мәңгелеккә хәтереңдә калган бер бөек иҗат юлындагы шәхес белән аралашу, аның я булмаса сиңа булган мөнәсәбәте, киңәше, тәнкыйть сүзе, бармы менә шундый искә алырлык мизгелләр? Илһам абый Хисмәтуллин. Ул минеңа башта әйтә син әле җырлый белмисең, син әле яшь, син әле яшел. Шуңа күрә дип әле пока безгә сиңа әле безгә килергә иртәрәк дип, ул мине бар Татар драм театрына ул мине җибәрде эшләргә шунда, ну как бы юлны ачты. Мин шуннан биреле шунда театрга чумып, җырлар язып, полностью сәнгатькә кереп киттем. Менә Илһам абыйга да зур рәхмәт. Башта ул миңа юк җырлый белмисең диде. Мин әйтәм, мин хәзер барыбер үземне алам, тырышам дип, мин менә шулай итеп кіріп кеттім енді. Илһам абыйға мың рәхмәт. Я порядка месяца работаю в этом замечательном коллективе у Рустама Асадуллина. Вот. Я желаю этому проекту процветания, творческих новых инициатив, и чтобы все было так, как задумывалось. Бик зур рәхмәт килгәнлегегез өчен. Мең рәхмәт. Рөстәм, менә синең шушылай канатланып иҗат итүеңә, концертлар, гастрольләр башлап җибәрүеңә кем сиңа иң зур булышчы булды? Тормыш иптәшем миңа булыша. Әнием мине бик нык поддерживает. Команда минем бик көчле, бик тоже дуслаштык. Дуслаша эшлибез, алар менә тоже миңа бик нык булышалар. Барсы да ничектер менә эзләп, миңа ничектер булышып торалар. Әле бит әле әйтергә кирәк, Рөстәм бик күп еллар шушы иҗат юлында тырышып хезмәт иткән кеше генә җырчыларга да дәвам итәргә иҗатларын бик җиңелләр белән түгел. Акча хәзер бик күп мәсьәләләрен чишәйме, сәхнә бизәлешләре, костюмнар барсы да кыйммәтле, сыйфатлы булырга тиеш. Син бит әле безнең үсеп кенә килүче җырчыбыз дип әйтсәк һич тә ялгыш булмас. Менә финанс яклап синең бармы иганәчәләрең бүгенгесе көндә сиңа ярдәм итүче булышучы абзыйлар дип әйтик әле? Ну, иганәчеләр минем бар берничә дустым, алар миңа менә булышканча булышалар. Но минем менә главный булыша торган кеше ул минем туганым, ул минем абыем. Ул миңа бик нык булышты. Финанс яклап дип әйтәсең. Тоқтан миңа булышты, бүтән көчен миңа ышанып, миңа бүтән җаным, финанс, бүтән нәрсәне прям миңа ышанып, бүтән нәрсә миңа тапшырды. Миңа прям аңа мың рәхмәт, аңа сүз әйтеп прям битергесез. Мин үзем шаккатым, ничек ул миңа просто меня алды да, әйдә Рөстәм эшлик дип эшләде. Sen sabırsın, bağların sen sabırsın, bebet, olmuşlar, oldaki durmuşunda Kudayım bir şey bet bulsun. Bir uşadım benim, birisi ekrem, конечно. Недавно гына узнала про него. Biz Rüstəmni bik yaratабыз, hörmət итәбез. Ona zor уңышлар, ак бәхетләр, семья бәхете, җан тынычлыгы, бәрәкәтле гомер.
Рөстәм, менә иҗат җимешләреңне син кайсы вакытта иҗат итәргә ныграк яратасың һәм кайсы вакытта сиңа ул җиңелрәк бирелә? Төнме ул, көнме ул? Ниндидер хәл вакыйгалар булганнан соңмы синең тормышыңда? Төрле чаклар. Төнне дә була, иртән дә була, көндез дә була. Бер үзем калып язам. Теге өйдә берәсе булса, уже теге алай булмый ул. Ничектер менә үзем белән калып, үземә ачылып языла инде ул. Гомумән тормышта син бер үзең генә йомылып, калып, бикләнеп, уйланып, шулай калырга яратасыңмы? Ул иҗат кешеләренә бигрәк тә кирәк халат дип уйлыйм мин, әйме? Үзеңә генә калырга. Гел түгел инде. Әллә нигә үзем белән бер үзем менә каласы килә ул. Бер көнгәме, анда бер төндәме каласы килә шулай. Гел түгел. Ул гел булсаң уже сагындыра башлый. Теге һәр нәрсәнең алтын урталыгы булырга тиеш, бит. Үзең белән калу мизгелләре дә булырга тиеш. Все должно быть в меру. Һәр нәрсәнең алтын урталыгын тоеп яшәргә кирәк дигән нәтиҗәдә без. Ул бит ашауныкка да шулай бит инде ул. Әйме, ашасаң да күп ярамый, ашамасаң да ярамый. Менә бөтен нәрсәнең үз нормасы. Күләме, нормасы булырга тиеш. Рөстәм Асадуллинның бүгенге көндә ниндидер начар гадәтләре бар микән? Бардыр инде ул. Мәсәлән? Төрле. Бардыр инде ул. Теге идеальный түгел инде мин. Бер кашан да идеальный булмадым. Кайсыдыр бер гадәтең өстендә бүген эш алып барасың, менә тутатырга кирәк, үз өстемдә эшләп монардан котылырга кирәк дигән, мәсәлән? Минем күбрәк гаилә белән өйдә күбрәк хәзерге моментта ничектер элек алай юк иде, но минем хәзер гаилә белән күбрәк вакыт узгызып килә. Балаларым белән, алар бит үзләре, алар белән бик ничектер бик еш күреш булмый. Ничектер инде белмим. Графигың тыгыз шулдыр инде сәбәбе. Ансы да бар инде. Теге концертта бит хәзер сезонда. Барыбер менә җәй көне барыбер әллә нәрсә эшлим бит инде. Түгендә нишәдә, түгендә тошыгым төрле нәрсә. Игел нәрсәдер бар. Өйдә мин никак не могу, өйдә тыныч кына 1-2-3 көн ятарга даже не могу. Гөлназ ничек кабул итә синең бу графигыңны? Ул бит әле моңа тигән яшәгәндә, менә әле 2 ел син шундый нык популярсың, әйбәт. Графикларың тыгыз, сине чакыралар бәйрәмнәрдә, тантаналарда да чыгыш ясарга, шулай концертларың да аңа тиклем бит инде син стабиль рәвештә нормаль кешеләр кебек әйтергә кирәк, әйбәт. Сәгать 9-6 хәтлек эшләп яшәгән ир-ат буларак, әти буларак, Гөлназ ничек кабул итә хәзерге синең тормышында үзгәрешләрне? Эшләгән әди. Менә. Ул мине аңлый, Аллага шөкер, мине аңлый. Ул мине вообще бөтен мине вообще өйдә яткырмакчы, вообще өйдә яткырмый. Син бар график төзәде дә ул миңа. Почти там көн сайын әйме бар эшләгән әди, син нәрсә мине юк басып что ли. Юк, просто менә хәзер тем более яшь булгач, тем более хәзер халыкта мине яраткач, аңлагач, хәзер эшләргә кирәк. Менә тем более мин бит бик эшләмим, мин бит җырлыйм, миңа ул рәхәт кенә. Тем более мин теге ул бик эш дип уйламыйм мин аны. Менә егетләр эшлиләр, команда минем эшли, бөтенсен мин ишә таләпчән, бөтенсен эшләп четко булы. Мин чтобы чыгып, рәхәтләнеп, ял итеп, дәртләнеп, хисләнеп, илһамланып, мин по идее сәхнәдә ял итәм. Үз-үзеңә тагы да көч туплап, икенче көнгә концерт куер өчен сиңа ничә сәгать вакыт кирәк, нәрсә эшләргә кирәк, нинди халәттә булырга кирәк? Ничек безнең бара? Без концерт куябыз да, концерт бетә дә, җыенабыз да, өйгә кайтабыз да, мин йоклыйм до последнего йоклыйм да. И то не всегда бывает йокларга. Мин вообще менә миңа тимиләр, бернәрсәдә мин эшләмим, алар үзләре төзиләр, үзләре эшлиләр, Гөлназ да тормыш иптәше бөтен нәрсәне эшлиләр, бөтен нәрсәне эшлиләр. Мин просто чыгам, җырлыйм, китәм. Миңа вообще рәхәт. Мин җиңелдер инде ул эшем. Димәк, син шулай командаңны туплагансың, шундый кешеләрдән, әйме, син аларга бөтен эшеңне ышанып тапшыргансың, син беләсең, монда барсы да төзелгән, барсы да үз урынында, син чыгасың да чынлап та тамашачылар белән шундый рәхәт, якты дулкыннарда аралашып, ихлас елмаеп, җырларыңны җырлыйсың, һәм бу сиңа чынлап та яраткан эшең һәм гөл ләззәт китерә. Әлбәттә, мин шулай гомерем буе шулай итеп
У меня мечта была такая. Хаялым. Хыялым, что менің бүтін нәрсе рәтләнгән, команданың да шулындай жинны жидым, бүтінісіне доверять етем, бүтінісінде біліп ішли, bütün нәрседе алар эшләр, мен чыгып җырлыйм, рәхәтләнеп ләззәт алам да кайтып китәм. Шулай итеп төзедем инде, Аллага шөкер. Шуңа тырыштым инде мин. Халләрегез? Хәлләр әйбәт. Шикарно, шикарно. А нигә шикарно? Потому что на такой шикарный концерт идем. А кем соң шунда шикарный янда? Кем җырлыйсың ул? Рөстәм Асадуллин. Шулай менә. Ой, вот шунда. Нигә соң шундай? Вообще шундый. Потому что хорошие, прекрасные песни поет. Бик рәхмәт. Ручка. Ручка сезгә. Бик рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Рөстәм Асадуллинның концертын шундый үзенчәлекле итеп, аңа гына хас энергетик дулкыннарында дәвам итә. Ул бүген бик аз сөйлим диде, күбрәк җырлыйм диде. Бүген концерт тәнәфессез. Әлеге мизгелдә ул үз киеменә алыштыра кирип китте. Төркемендәге аның егетләре, кызлары сәхнәдә әле үзләренең номерларын бүләк итәләр дусларым. Рөстәм менә мин киеменне алыштыра китте дидем Рөстәм. Yok. Син бүген тагын бер костюм алыштырасыңмы? Ну, рубашку переодену. Все, что белән. Бик костюмнар белән теге не заморачиваюсь. Вообще, Главное удобно было, главное рәхәт тәнгә булсын. Мен дә карап торам, җәйге костюм кебек. Гади үзе рәхәтәйме? Да, кстати, меня шалайм әле алай. Озатабыз дуслар. Ничек башлай күрсәтәбез дуслар? Сәхнә арты. Сез яраткан сәхнә арты. Мин Роза Хәйруллина сертификат тапшы. Туган тел телеканалы. Рөстәм Асадуллинның гаилә хәле турында да белеп китәсе килә Рөстәм. Сөйләп китә әле. Синең инде тормыш иптәшең Гөлназ барлыгын без беләбез. Ул сиңа шулай булыша, концертларыңны оештыручы бит. Балаларыгыз кемнәр, ничә яшьләр аларга? Балалар минем 3 малаем бар. Аллага шөкер, безнең 3 малаебыз бар. Аның беренчесе Мурат, самый зурысы инде яшьлегемдәге төшкән инде. Миңа ошаган инде более-менее сыраның. Калганнар шабаганмы Рөстәм? Икенче малаем Тахир. Маңа 3 яшь, өченче малаем Султан. Аңа 2 яшь тула Алла берсә. Узаклам. Иҗатка кайсы улыңныграк тартыла? Алар ишесе дә менә тартылалар. Ну Султан ишектер менә бик җырган ишектер моң белән ишектер карый. Тахир да карый җырга хәзер теге үсә барагач. Мурат инде тоже менә тоже җырлап тора. Бүтәнсә мине бит тормыш иптәшем дә музыкант бит инде. Ул бит музыкальный укытучы фортепиано буенча. Шуңа күрә без музыкальный гаилә булгач, анда хочешь не хочешь музыкальный буласың. Җырлар иҗат итеп, уйнап, җыр сайлап, җырлап, рәхәтләнеп, мәш килеп иҗат итеп яшиләр Асадуллиннар гаиләсе. Сертификат тапшыру үз эшен дәвам итә дусларым. Бездән аерылмагыз. Рөстәм Асадуллин бүген кунакта. Бик матур репертуар әзерләп килгән Рөстәм Асадуллин бүгенге үзенең концертына.
Аның матур дәртле җырлары белән моңсу, матур эчтәлекле җырлары да үрелеп бара. Тамашачылар һәрбер җырны шундый көчле, матур алкышлар белән каршы алалар, кызларым. Рәхмәт сезгә, Уфа, шулай кабул иткәнегез өчен. Ничә ел кирәкте сиңа кирип китергә, Рөстәм? Гомумән, беренче синең иҗат җимешең ничә яшеңдә һәм кайда барырга килде? 16 яшымда язган идем мин беренче җырымны әни турында, һәм мин вот ничә 20 яшьтән, получается, 20 яшьтән мин тырыштым зур сәхнәгә менәргә. Менә 18 ел буе тырыша килде мин менә. Мин иҗат дөньясын күзәтүче алып баручы буларак сине бер кашан да бер кешенең концертларында да күрмәдем. Җыелма салян концертларында күрмәдем, әйме. Син шулай үзеңчә үзешмәкәр иҗат итеп, җырларыңны шулай җырларга да беләм, син биреп әйбет. Алар башкарып, иркә алар арасында итеп китек Фирдус Тимаев син җырларны башкара торган кемнәр? Тимаев әле яңа гына чыгарадыр әле ул җырны, өметләнәм. Булат Нигъмәтуллин, Чулпан Юсупова, Резидә Кадырова, тагын күп җырчылар. Менә шулай син шушы җырларыңны бирә килә бардың, үзең бернинди зур концертларда катнашмадың. Алмадылар бит мине бер кайда. Рөстәм Асадуллин бер кайда чакырмаганнар, аны җырчылып чыкмаганнар. Әйдә, мин үзем җырларымны җибәрәм, юк, әйдә башка кеше җырласын синең җырларыңны дип шулай итеп дидем. Ярар, әйдә хотя бы шулай. Әйе. Һәм шулай бер мизгелдә синең күңелең шашып, ташып, инде хәзер белмим, анда теге шатлык хисләренә тулган чагы булмагандыр, әмма дә киресе булгандыр бәлки, моңсулыкка китеп, ник шулайсың дигәндә син шушы яшьлегемне иҗат итеп ташладың. Аннан түгел, просто минем бик ничектер күңел тулды инде, мин белмим, ничектер. Менә шул тулган дип ишетә киләм шул мин. Нәрсә белән тулдысың синең ул күңелең шушы җыр иҗат ителү мизгелләрендә? Ну, бөтен нәрсә җылгандыр анда. Bütün nesiyanda. Yani anlatıp bitir almayayım. Bütün bu moңсу хәлләрме, шатлыклы хәлләрме? Moңсу хәлләрдә булды, шатлыклы хәлләрдә, истәлекле, шатлыклы хәбәр моментлар булды. Бала чагымны искә алып, авылны искә алып, не могу, короче, даже рассказать. Син сөйлә, синең күз яшьләрең алар өчен, алар мин үзем дә сизәм, сиңа бу мизгелләрне искә алу үзеңдә күңелеңә бер төрле шундый яшьләр чыгара торган мизгелләр булды бугай. Син шушыны җыйдың, бөтен хисләреңне тупладың да, димәк, шушы җырны бер төн ичендә иҗат иттең дә, шулай бит? Шулай итеп яздым да, чыгардым да интернетка, шулай итеп 2 көнгә турып карасам, 70 мең кеше караган. Бик күп комментарийлар. Мин думаю, ага, шушы җырны ясатып бетерергә кирәк дип ясаттым да. Менә шул интернетларга гына, теге телефон аша гына җибәргәләдем дә, SMS-каларга гына, и шулай итеп ул таралды. Аннары 1 елдан инде мин аларны инде шул клипларны ясатып, телевизорларга чыгарып, радиоларга биреп кенә шулай итеп китте. Аллага шөкер. Бер җыр, бер төн ичендә Рөстәм Асадуллинны 18 ел буена тырышлыгын күреп дип әйткәндә, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә күреп сине бер сутка эчендә йолдыз эшләде. Мин әйтәсем килә, дусларым, монда ничек бар шулай күрсәтәбез. Рөстәмнең үзенең күзләре яшьләргә тулды. Бу мизгелләрне искә алганда миңа да шулай ук бик хисләнеп тыңлыйм Рөстәмнең шундый ачык итеп сөйләгәнен. Бу җырның сүзләре, киләре турында сөйләп китә. Син гомумән күбрәк нәрсә иҗат итәсең? Көйме, сүзме, Рөстәм? Ну, күбесенчә көйне генә язам. Ну, берәр куплет язам да мин, шулай кала ул минем, дәш яза алмыйм менә. Кайбер җырларны мин тулысынча язам. Кайбер җырларны мин шигырьне күрәм дә шуңа язам. Төрлечә була инде ул. Төрле хәлләр. Настроение карап. Менә бүгенге көндә репертуарыңда ничә җырың бар? Үзең иҗат иткән. Менә төрле җирдә төрлечә әйтәм мин, белмим ничә. Вот каядыр
Ну, менимчә бер 50 бардыр инде. Бик рәхмәт Уфа! Рөстәм, иҗат кешесенең күңеле аның шундый нечкә була бит, ул бик төрле хисләргә бирелүчән була, русча әйткәндә эмоциональный була диләр бит инде, ич пошкан вакытлар. Шатлыкта инде ярый, шатлыкта без аңлыйбыз кеше ничек үзен тота, ә менә синең ич пошкан вакытларың, нәрсәгәдер борчылган вакытларың тормышында еш буламы? Ну, әйе. Менә син ул вакытта кемгә шалтыратасың, нәрсә эшлисең? Кем белән бүлешәсең шул халәтең белән? Әллә үзеңә үзең йомыласыңмы син? Ничек сиңа нинди халәттә бул һәм нәрсә эшләү бу хәлдән чыгарга ярдәм итә? Ну, әнигә шалтыратам. Гөлназ белән дә сөйләшәм. Дусларым да бар, туганнарым да бар. Барсылар белән дә сөйләшеп, ничектер менә. Ну, мин теге бик андый мен хисләнеп йөрим инде, ул минем үземнән үзе барыбер кирәкме, кирәк түгел, мин барыбер үземне бик хисләнеп ничектер йөрим инде, мин белмим, үземнән шулай. Син бит иҗат кешесе, Рөстәм. Иҗат кешеләр алар бераз сәеррәк булалар бит. Мин әле җырламасам да, сәхнәдә йөрмәсәм дә үземне тоже нормальный кеше дип шутламыйм. Тоже сәер. Шулай инде башачылар безне аңлаганнарына рәхмәт. Ну, ул әйтсәк авыррак инде ул, барыбер. Шуы менә алай. Ну, мин наоборот лучше так, чем совсем хисләнмичә йөреп, я лучше менә булат хисләнеп йөреп, каядыр әкияттә каядыр нәрсәдер йөргән шикелле миңа шулай миңа ошый алай. Син димәк хыялларга күмелүдәй нәрсәдә турында, матурлыклар турында уйлап, шулар синең тормышыңда барлыкка килде инде дип, гомумән син хыялый кешесе минем аңлавымча, шулаймы, Рөстәм? Ну, хыялый, ну, мечтательный сон, нәрсә? Ну, я всегда мечтаю. Я всегда, постоянно мечтаю. Бөтен менә бу хыял, ул бит инде хыял ничек син аны менә представляешь, ул хыял по идее чынга аша. Ул гүл шулай. Мин хәзер күптән түгел әле аны аңлый башладым. Син нәрсә башында уйлыйсың, син аны бөтен детальләр буенча теге бөтен тонкостлар белән бөтенесен уйлап йөрсәң дә, ул синең барыбер материализуется. Ул әйбер бар икән. Рөстәм, кайфлар ничек? Уфа бүген вообще сине яратып килгән. Аллага шөкер, Аллага шөкер, барсы да шәп бара, җырларымны аңлыйлар, Аллага шөкер, барсы да шәп. Рәхмәт тамашачым минем. Әйе, достар, Сертип кенә тапшыруы Туган тел телеканалында һәм мин аның авторы Баршарасы Хәйруллина бүген Рөстәм Асадуллинның концертында эшлибез. Чынлап та Рөстәм үзе әйткәнчә, монда рәхәт, монда шундый үзенчәлекле энергетика, тамашачыларның инде ничек итеп алкышлавы сәхнә артына хәдик дөррәү ишетелеп тора. Барсы да хәерле һәм матур булсын киләчәге дә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Рөстәм Асадуллинның төркемендә эшләүче бэк-вокалистка кызлар, хәерле кичләр, Ландыш Гүзәл. Исәнмесез. Мин инде күреп калган идем социаль челтәрләрдә Рөстәм Асадуллин кастинг оештырам, бэк-вокалистка кызлар эзлим дип. Кызлар, кастинг бик җаваплы үтте, ничек үтте, ничек килеп эләктегез? Кыен булдымы Рөстәм Асадуллин төркеменә килеп эләгү, Ландыш? Мин инде кастингларны үтеп йөрмәдем. Мин Рөстәм белән бергә укыдым һәм бергә без аның белән Илһам Татар эстрада ансамблендә эшләдек. Сине инде Паблат угын алды инде ул, димәк. Паблаты түгел, ул миңа шалтыратты. Ул башта кастинг оештырды да, җырлаучы кызлар таба алмагач, үзе миңа мөрәҗәгать итте. Бэк-вокалда басып тора. Яхшы. Гүзәл, сез ничек килеп эләктегез бу төркемгә? Башкирияда җырчы эзләделәр Сабантуй җырларга. Мин яздым да инде сезгә әйтәм, яңа сезонга кирәкме, или Сабантуйда гына кирәкме дип сорагач, яңа сезонга диләр. Мин әйтәм, яңа сезонда йөри алмыйм. Сабантуйга килдем дә инде, шул кич китте, калдырдылар мине монда. А так отбор жесткий. Рөстәм очень требовательный у нас. Рөстәмне бик таләпчән диделәр. Димәк, төркемдә дә эшләү сезгә бик җиңел түгелдер аның белән, әйме кызлар? Кемгә ничектер? Нормально.
Ну, нормально. Мин әле күзәтеп торам кызлар, монда 7-8 ир атка, сез 2 кыз. Әйбәт төркемдә. Димәк, бөтен киемнәрне утиклау, һәм гадәттәгечә кызларга шундый эшләр бит инде гөл төшә, төркемдә егетләр күбрәк булган сайын. Ашарга әзерләү гастрольләре ул сезнең җилкәдәме, ничек? Теге сезонда барысын да мин эшләгән идем, әйе. Хәзер инде шомары беттем. 8 ир-ат карап, кияүгә дә чыгарга була дип уйлыйм. Сиңа ничек бирелә бу бурычлар? Әйбәт, мин җәй көне бер үзем булдым. Тоже әйбәт. Кызлар яхшы итеп, матур итеп җырлыйлар. 8 ир-атны ашаталар, өсләрен матур иттереп, костюмнарын әзерләп, киендереп чыгаралар сәхнәгә. Мин әле менә синең белән аралашам, син белән шулга рәхәт икән аралашу. Мин хәтта ки аптырап та куйдым, ник син моңа тиклем аралашырга бик ризалыгыңны белдермәдең. Син шулга рәхәт сөйләшәсең, синең шундый фикерләрең үзенчәлекле. Мин бик интервью яратмыйм мин. Менә әле сөйләшәбез, син аны да яратмыйсыңмы? Юк, яратам, но Рәхәт бит дөрес. Миңа рәхәт, синең белән сиңа ничектер инде. миңа да рәхәт, гел рәхәт булмый бит инде ул. Без бик беләбез. Аның нормасы барга кирәк. Шуңа күрә нормасы бар. Һәм мин беләсең нәрсәне тойдым, һәм шушы тойган хисләрдән сиңа киләсе сорауны бирәсем килә. Синең күзләрең яшьләнә. Син менә кайчан озак тапкыр нәрсә өчен еладың? Ныклап. Гомумән яшь елыйсыңмы тормышыңда? Юк. Ничек җылыйм инде, ул теге җылау юк инде, ул теге хисләнеп. Елау файдалы да бит әле Рустам. Ул теге хисләнеп кенә бирелеп, ул просто үзеннән үзе теге тула да инде үзеннән чыга ул. Кай вакытта әллә нигә бер мин менә акырып кычкырам, короче. Прям бик нык кычкырам, короче. Кешеләргә үзе. Юк, үземә машинада барам, кай вакытта менә белмим ничектер менә аңлатып булмый да аны менә. Сиңа моны киңәш иттеләрме? Син үзеңнән үзең шулай эшли башладың. Син беләсеңме, син дөрес эшләгәнеңне? Моны бит психологлар әйтәләр. Это просто работать үземә, и поэтому так делаю. Моны бит психологлар да киңәш иттеләр, урманга барып кычкырырга, машинада барып. Ишеткәнем бар, ишеткәнем бар. Бик әйбәт методика, бик әйбәт ысул, шушы ниндидер күңелдәге борчулы, кирәк булмаган уйларны, негатив хисләрне тиз генә азатып җибәрергә. Дуслар, бу апай да мин җырлыйм әле ди. Җырлагыз рәхим итеп. Кайыннарым сагындыра чишмәләренең Шилетер акка, сулар нидара белгән булсам, артымда куып тотканым, башыр иде, күк яшьлек булган. Хөрмәтле дуслар, Рөстәм Асадуллинның концертының иң ялкынлы мизгеле бу инде. Яшьлегем. Рөстәм, син үзең менә тормышта хәзер шәхсән шундый сорауларга да кереп китәсе килә. Үзең син тормышта нинди кеше? Менә сине 5 сүз белән тасвирләде. Рөстәм Асадуллин нинди кеше ул дип сорасалар, син ничек сөйләп китәчәксең үзең турында? Мин әйтә алмыйм үземне беренчектә. Бер сыйфатын әйтеп китим. Менә син гади кешеме? Гади. Менә бер сыйфат. Гади. Шын, мин теге алдашып йөрмим һәм балаларны да шулай өйрәтәм, алдашып йөрмәгез, өйрәнмәгез. Вот что. Самое главное быть справедливым, честным, правильным человеком в этой жизни.
Һәм бик тырыш дип әйтер мин синең 18 елына шулай хезмәт куеп, бик үзеңнең хыялларыңа бер кашан да син ничек дип әйтик, кире какмыйсың хыялларыңны, аларга алдашып карамыйсың, син аларга барасың, тугры барасың, менә бит ирешкәнсең хыялыңа дип әйтәсең килә. Тырышып дип инде белмим, ул тырышмы, ул просто мин ширлим ул җырлар белән, ул музыка белән. Мин башка әйбергә, например, ашамаса, мин аны эшләмим. Ул тырышумы, ул тырышу түгелме? Мин эшлим, шул миңа ошый. Шундай рәхәт әңгәмә кырдык без аның белән. Миңа хәтта-ки синең менә бу сәхнәдәге үзеңә генә хас фишкаларыңда бик кызыклы булды күзәтеп тору. Сине шуның өчен дә халык яратадыр дип уйлыйм мин. Менә булай итеп теге үзенчә сөкенүләр, әйме теге. Шуңа теге дип син җырга кырып китәсең. Бөтен җырыңда да үзең шулай тавышың белән кырып китәсең. Булар синең фишкаларың. Костюмнар алыштырып та башын әйләндермәде ул. Барлыгысы бер концертка 2 костюм. Һәм аны бары яраталар. Ну, костюмнан ыштырса алыштырыйдым, костюмнан ыштырмый бит ул. Ыштырмый костюмнан дисең. Ну, мне кажется, ну, по мне костюм не так важен. Белмим hiç kimгә, но миңа главное шын булырга сәхнәдә. Яхшы тавыш, яхшы ут, яхшы музыкантлар, команда яхшы. Всё. Шуннан, шул гына. Синең бик теге, ну, матур костюмнарың булып, синең бүтән әйберең так себе булса, костюм тебе не поможет. Рәхмәт Рөстәм, шундый ихлас, рәхәт җавапларың өчен, шундый матур иҗатың өчен, Уфада уздырылган шундый аншлаг концертың өчен. Бик зур рәхмәт. Без сиңа киләчәк тормышыңда да хыялларыңа гел шундый тугры калып, аларны сатмыйчы, аларны һәр вакыт уйлап, мин сизеп торам сиңа хыялларың бик ярдәм итә тормышта яшәргә. Аларның инде ашулары бигрәк тә сиңа көч бирә. Шулай тамашачыларыңның мәхәббәтен көннән-көн тоеп, алар сиңа һәр вакыт көч биреп, гаиләңдә гел иминлек булып яшәргә һәм яшьләргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Амин. Яшьлегем җырын хәтта-ки 2 тапкыр концерт ахырында башкарып, Рөстәм Асадуллин дәрә алкышларга залны күмеп концертын тамамлады. Монда бүген рәхәт булды, монда бүген шәп булды дуслар, монда бүген Рөстәм Асадуллинга гына хас хисләр, дулкыннар, энергетика тантана итте. Тамашачыларның ничек Рөстәмне яратуларын мин үзем дә кабат күреп шаккаттым, сыкландым. Рәхмәт Рөстәм булганың өчен, рәхмәт иҗатың өчен. Без инде киләчәктә сиңа бары тик яңа үрәргә менүеңне, тамашачыларың елдан-ел артуын, әкитләреңнең һәр даим сиңа җиңеллек, илһам белән барырга килеп торуын теләп калабыз. Шушы мизгелләрдә мин Роза Хәйруллина түгел, бер генә тагын сезнең белән саубуллашам дусларым. Үзегезне саклагыз, күңелләрегездә һәр вакыт матур, нурлы хисләр, яктылык тантана итсен.